Шагыйрә, укытучы Әнгам Атнабаев исемендәге әдәби премия лауреаты Галия Гайнетдиновага быел 60 яшь тулды. Шул уңайдан Татарстан язучылар берлегенең Тукай клубында аның иҗат кичәсе булып узды. Галия Гайнетдинова 30 елдан артык Казанның 5-нче гимназиясендә эшләүче иң тырыш, иң актив укытучыларның берсе. Дәрестән тыш тәрбия чараларын язучылар, шагыйрьләр, журналистлар, рәссамнар, артистлар белән очрашулар оештыра. Шагыйрәнең иҗат кичәсендә шигырьләр укылды. Аның сүзләренә язылган җырлар да яңгырады. Галия Гайнетдинова чыгыш ясаучыларны һәрберсенә китапларын бүләк итте. Менә бу укытучы һәм язучы профессиясе, алар минем кечкенә вакытымнан күңелемдә яшәп килгәннәр. Башта мин укытучы булырга хыялландым бала вакытта. Аннан ул хыялым минем үземне ташламады, журналист булырга хыялландым. Менә шулай итеп, икесенә дә хыялланып, икесе дә минем һәр вакыт әлеге бүгенге көнгә кадәр янәшә яшиләр.